Hayırlı erте. Эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыбадуллина. Татарстанның террорчылыкка каршы комиссиясе утырышында балаларга һәм ата-аналарга психологик ярдәм күрсәтү өчен цифрлы платформа булдыру турында фикер алыштылар. Республика президенты Рөстәм Миннеханов тәрбия эшен оештыру, психология өлкәсендә белем җитмәү һәм квалификацияле кадрларга кытлык проблемаларына тукталды. Белем бирү тирәлеге иминлеген комплекслы тикшерү турындагы тәкъдимнәр әйтелде. Келесі атнада түгәлерәге 21 апрельдә парламентарийлар Дәүләт Советының чираттагы утырышына җыела. Парламент президиумы утырышында шундый карар кабул ителде. Көн тәртибенә якынча 25 мәсьәлә кертелгән. Халык ышанычлары, сәламәтлек саклау, мәдәният һәм мәгариф оешмаларында хезмәт күрсәтүләр сыйфатын бәйсез бәяләү нәтиҗәләре турында халык алдында хисап тота. Иҗтимагый палата җитәкчесе Татарстанда гражданлык җәмгыяте институтларының үсеше турында сөйләячәк. Шулай ук парламентарийлар Мәлдәге берничә республика законына төзәтмәләр кертергә җыена. Көн тәртибенең төп темасы республика хөкүмәтенең узган елга хисабы. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин искәртеп үткәнчә, әлеге документ буенча барлык парламент комитетларында фикер алышулар узган. Дәүләт Советында гомуми безнең аңлашыбыз бар. Еллар җиңел түгел. Күп кенә мәсьәләләр бездән дә тормый. Шуның өчен бергә буларак без бу проблемаларны шишеп, республиканың инде менә килеп җиткән 22нче елының планнарын тулай мутарга үтәргә дигән ният белән эшләргә дип чыгышлар булыр. Төзелеш краннары барлык объектларда да эшләвен дәвам итә. Казанда торак төзелешен туктатуга бәйле проблемалар юк. Башкала мэры Илсур Метшин М14 комплексында эшләрнең барышы белән танышты. Биредә Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов карары буенча фатирларны нигездә табиблар, укытучылар һәм балалар бакчалары хезмәткәрләре ала. Казан мэры Илсур Метшин Идел буй районындагы төзелешләрне республиканың дәүләт торак фонды җитәкчесе белән бергә карап чыкты. М14 времена года комплексларындагы социаль ипотека һәм коммерция төзелешләрен бәяләделәр. Южный узел Казани – одна из важнейших точек роста. Шәһәрнең көньягы социаль ипотека һәм коммерцияле торак сәлә торган иң мөһим үсеш урыннарының берсе. Искиткеч матур урында, бик уңайлы локация, үзәккә, аэропортка да ерак түгел. М12 трассасына чыгу юлы да якында. Проектның комплексы тормышка ашырылуы мөһим. М14 микрорайонының исеме символик. Биредә 14 мең кешегә фатир бирелә. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов карары буенча балалар бакчалары укытучылары, табиблары һәм тәрбиячеләренә беренче чиратта. 4 йорт төзелгән. Тагын эшесе 2023 елның майына тапшырыла. Барысы да уңайлыклар белән. Янәшәдә балалар бакчасы була. Тагын 5 бакча, 2500 урынлы 2 мәктәп төзелә. Времена года торак комплексында 3 йорт төзегәннәр, тагын 4-се салына. Шулай ук балалар бакчасы, кибетләр, дарухана, поликлиника төзелә. Күп кенә төзелеш материаллары һәм җиһазларын үзебезнең илдәге аналыкларга алыштырганнар. Хәзер комплекста 700 кеше яши, барысы 2000-нән артык булачак. Транспорт мәсьәләсе хәл ителде. Маршрутка үз автобусларыбызны чыгардык, балалар автобуслары да бар. Төзелешләрне карап чыкканнан соң Казан мэры төзелешләрне проблемаларны бергәләп тикшерү өчен түгәрәк өстәлгә чакырды. Киләчәктә дә төзелеш тармагында хәл итмәслек бурычлар булмаска тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Татарстан яңалыклары. Республиканың кайбер хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә керештеләр. Азнакай районының Марс хуҗалыгында күп еллык үләннәрне тукландыралар. Район буенча әлеге эшләрне 16 мең гектарда башкарып чыгарга кирәк. Шулай ук игенчеләр алдында 12 мең гектар мәйданда көзге культураларны тукландыру бурычы тора. Җирдә дым сакланганда бу эшләрне тиз арада башкарып чыгарга җыеналар. Күп еллык үләннәргә без ашлама кертә башладык. 1 гектарына 80 кило ашлама кертәбез. Аммиачный селитр дибез битенне. Аммиачный селитр бүгенге көндә менә 330 тонна кайтты. Общий безнең 530 тонна ашлама кайтачак. Күп еллык үләннәр безнең 2500 гектар. 30 мең гектарга якын язгы бер төрле культуралар чәчәсе бар район буенча. 20 мең гектардан артык техник культуралар.
шешуне планлаштырабыз. Бүгенге көндә инде генә кинәт җылытты, кар китте. Дым бар. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Республиканың төбәк юлларында чокырларны тигезләүгә керештеләр. Быел 300 мең квадрат метр юлны тәртипкә китергә җыйналар. Эшләрне уңышлы башкарып чыгуга 40-тан артык асфальт-бетон заводы җәлеп ителгән. Башкаланың Салмычы бистәсендә дә юлларны цикләндерәләр. Бывает и по 3 часа стою, и больше бывает. Такой момент до города, да? Бистәдә яшәүчеләрнең түземлеге соңгы чиккә җиткән иде. Бездә Салмычы бистәсендәге юллар проблемасы турында сюжетлар әзерләп тапшырдык. Үзәк юлдан транспорт күп йөри, бөкеләр хасыл була. Өстәвенә юлда күп чокырлар барлыкка килгән. Это просто кошмар. Вечером мы не заедем в поселок, поэтому нам нужно вот где-то в промежутке между 12 и там 3 часами нам нужно как-то куда-то съездить и все. Бистәнең үзәк урамын быел ныклап цикләндерәләр. Ремонт эшләре май аенда башлана. Возможно применение усиленных оснований. Катынык материалга цемент кушылган материалларны асфальтка җәергә, юлда асфальт-бетон катламнарын арттырырга җыенабыз. Асфальт беренче катлы булачак. Юл катламының иң яхшы рецептын асфальт-бетон заводы лабораторияләрендә әзерлиләр. Төп материаллар булып бетон, ком һәм вак-таш кулланыла. Материалның тыгызлыгын, ныклыгын тикшерәләр, сыйфат дәрәҗәсен билгелиләр. Региональные федеральные дороги из нашей практики самые... Төбәк һәм федераль юлларга җәю өчен иң чыдамлы яхшы сыйфатлы вак-таш, асфальт-бетон катнашмалары кулланыла. Һәр материалның үз критерийлары, сыйфат күрсәткечләре бар. Рецептлар төрле, чокырларны ремонтлауда салкын һәм кайнар асфальт-бетон катнашмалары кулланыла. Барысы да ел фасылына бәйле. Быел төбәк юлларының 300 мең квадрат метрында чокырларны тигезләү күздә тотыла. Гөлназ Ибрахимова, Фируза Насырова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Бакчачылар мәнфәгатьләрен истә тотып, башкалабызда бүгеннән бакчачылык ширкәтләренә автобуслар йөри башлады. Билет бәяләрен пассажирлар йөртүчеләр үзләре билгели. Быел ул 60 сум чамасы. Узган еллардагы кебек үк 6 маршрутта 13 автобус хәрәкәт итәчәк. Республикадагы иң өлкән матбугат басмаларының берсе Республика Татарстан газетасына 105 ел тулды. Бер гасырдан артык тарихында ул күп тапкырлар исемен үзгәртте, йөзе, эштәлеге, традицияләре сакланып килә. Газета күп тапкырлар дәүләт бүләкләренә лаек булган, 50 еллыгына хезмәт кызыл байрагы ордены бирелгән. Узган гасырның 90нчы елларында күп кенә басмалар тиражны югалтмас өчен җиңелчә темаларны яктыртуга күчкән вакытта да Республика Татарстан газетасы үз йөзен саклап калды. Законнар да бу газета битләрендә басылып чыкканнан соң гына үз көчләренә керә. Архивта тарих ел язмасы булып, төрле еллардагы басмалар саклана. Газетаны Татарстаннан читтәге төбәкләрдә дә алдыралар. Луганский һәм Донецкий халык республикалары гражданнарына гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Ростов өлкәсенә кием салым, гигиена кирәк-яраклары, ашамлыклар тутырылган 15 тонналык ярдәм җибәрелде. Украинада махсус операциядә катнашучыларга иш шартларында әзерләнгән сый-нигъмәтләр җыйганнар. Саллы ярдәм халык фронтының яшьләр штабына эвакуацияләнүчеләргә җыелган әйберләрне китерделәр. Бу тартмалар Татарстан христианнар советы берләшмәсе һәм Казан инновацион университетыннан китерелде. Тартмаларны Донецк һәм Луганск гражданнарының шәхси ихтыяҗларыннан чыгып төрләргә аералар. Шуннан соң вакытлыча урнаштыру пунктларына җибәрәләр. Ростов өлкәсенә беренче чиратта кирәк булган әйберләр, китаплар, техника җибәрелә. Если там 2 телефона, один кнопочный, один там сенсорный, то есть люди готовы там свою лично отдать, чтобы там была связь. Даруларга да ихтыяҗ зур. Татарстан мохтаҗларга медикаментлар, дезинфекция препаратлары белән дә ярдәм итә. Будет сформирован. Тиздән Татарстаннан дарулар тиялгән аерым автопоезд китәргә тиеш. Хәзер Луганск хастаханәләренә дарулар бик тә кирәк. Татарстан хатын-кызлары оешмасы да ярдәм итә. Украинадагы хәрбиләргә иш шартларында әзерләнгән 30 тоннага якын сый-нигъмәт, чәк-чәк, бал, кайнатма, тызланган яшелчә, башка ризыклар җибәргәннәр. В этих коробках не только... Әлеге тартмаларда тәмле күчтәнәчләр генә димәс идем. Аларга күңел җылысы, игелек тә салынган бит. Фарис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Бүген Рамазан айының 14-нче көне яңалыклар тапшыруның җомга чыгарылышын ислам динен кабул итүгә багышланган дини сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм.
Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстан дини яңарыш чоры кичерә. Мәчетләр саныгына да 2000-гә якынлашып килә. Шулай ук шәһәр районнарда мөхтәсибәт эше җайга салынды. Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтенә кергән Ярдәм мәчетендә көн сайын 1000-нән артык кешегә исәпләнгән ифтар уздырыла. Авыз ачу чарасында алып баручы Гамил Нур елдагыча балаларга да сүз бирә. Шулай ук Ярдәм гомуммилли хәйрия фонды аз керемле һәм мохтаҗларны ашатуны дәвам итә. Фондның күп функцияле спорт комплексы янында атнага 5 көн ризык тартмасында кайнар аш таратыла. Алланың рәхмәтен яусын инде, конечно. Безне ашаткан өчен бәйрәм айларында. Исәнлек, саулык барсына дагын. Амин, амин. Илмир Хәзрәт Хәсәнов Буа районы мөхтәсибе буларак 2014 елдан билгеләнгән иде. Шушы араларда мөхтәсибәтнең һәр мәчетендә диярлек Рамазан айы белән бәйле чаралар үткәрелә. Элек-электән, әлхәмдулилла, инде Рамазан айларыбызда Төркиядән кунакларыбыз, хафизлар киләләр иде. Кичке вакытларда безнең кайбер мәчетләрдә тәравих хатимнәр белән бара иде, әлхәмдулилла. Һәм инде шушы көндезге вакытта алар инде хатимнәр алып бара иде мәчетләребездә. Һәм инде быел да шулай ук инде безнең хатимнәр бара. Инде Төркиядән килгән хафизлар инде алар безнең быел килмәс, әмма инде хатимнәр бара иншалла. Һәм кичке вакытларда инде безнең тәравих вакытларында тәравихләр алып барыла. Буа мөхтәсибәтенең сайты да эшли. Шушы көннәрдә әлеге төбәктә узган дини чаралар белән таныштырган 15-нче видеожурнал тәкъдим ителде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, хөрмәтле буалылар. Туган авылым милли комплексында журналистлар өчен ифтар үткәрелде. Мәҗлестә республикабыз мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, язучы драматург Зөлфәт Хәким һәм федераль, республика, шәһәр масса күләм мәгълүмат чараларында хезмәт куючы, матбугат хезмәтләрендә эшләүче каләм әһелләре катнашты. Бу хакта махсус репортажны дүшәмбе 18 апрельдә яңалыклар чыгарылышында тәкъдим итәрбез. Әдәм баласы нинди генә борчу мәшәкатьләр, кайгы хәсрәтләр күрми. Бер дә уйламаган җирдән бөтенләй хәл итеп булмастай күренгән проблемалар килеп чыга. Әнә шундый чакта күбебез инде башка бер кемгә, бер нәрсәгә дә өметләнмәгәндә, кулларыбызны үзеннән-үзе өскә күтәреп Аллаһыга дуга кыла башлыйбыз. Бер шиксез 3 төрле кешенең дугасы кабул була. Ата-ананың, мусафир һәм рәнҗетелгән кешенең. Димәк, ата-ана баласы өчен һәр вакыт дугада булырга тиеш. Ә менә рәнҗигән кешенең дугасы ике төрле: хәерле, игелекле дуга һәм бәддуга. Алар икесе дә дуга булып санала. Шуңа да башкаларны рәнҗетмәскә иде дигән теләктә сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Исәнлектә күрешик. Җомга иртәсенә әзерләнгән яңалыкларыбыз шулар иде. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Сау, сәламәт булыгыз.